Николаевка районы Зырчиркли авылыннан бүгенге тапшыруга да кытлау хаты алдык. Айбулатовлар гаиләсендә бердән 2 бәйрәм. Яраткан әниебез Айбулатова Сәгадәт Рызван кызына бүген 6 январьда 57 яшь тула. Әйнде кадерле әтиебез Айбулатов Фәрит Юсуп улына 11 январьда 59 яшь тулачак. 2 газиз фәрештәбезне гомер бәйрәмнәре белән чын күңелдән сезнең тапшыру аркылы кытлап китәсебез килә, дип язганнар кызлары Галия, кияүләре Али, уллары Рамил, киленнәре Лилия, оныклары Камил, Гөлсинә, Ләйсән һәм Илхам. Кеше гомерендә 2 ышанычлы терәк, 2 канат, 2 элге, 2 фәрештә була. Без дә, Аллага шөкер, бу яктан бәхетлеләр. 2 сөекле кешебез, әти белән әниебезнең тулы мәхәббәтләрендә кыенып үскән балалар һәм оныклар инде без. Икесе дә алар холыклары белән бик охшаш. Артык гадел, туры сүзле, ләкин киң йөрәкле кешеләр. Аларны белгән кешеләр безнең бер сүзебезгә дә каршы килмәскә тиешләрдер. Алар үзләре дә эшне яратып эшләделәр. Безне дә шуңа өйрәтеп үстерделәр. Без нык горурланабыз, Раббыбыз шундый әти-әни безгә биргәнгә. Кадерлеләребез, көннәрегез шатлык белән үтсен, гомер юлларыгыз озын булсын, кайгы-хәсрәт күрми, һаман шулай безгә терәк булып, бергә матур итеп яшәгез. Төпле киңәшләрегез, җылы сүзләрегез, нурлы йөзләрегез өчен чын күңелдән зур рәхмәт. Рәхмәт сезгә барсы өчен дә. Әти-әни иң кадерле кеше, иң якыннары тормышта. Гомер буе булалдыгыз әле бик сабырлар һәм бик кырышта. Балаларны бик тырышып икәү тырыштыгыз кеше итергә. Иң әйбәтен, ни бар кирәген дә бары безнең өчен бирергә. Төннәрегез итте йокы күрми, көннәрегез узды бурчыда. Без аларны онытмабыз әле, хәтеребездә безнең барсы да. Хәзер инде ылыгаеп җиттек, яныгызда матур оныклар. Алар да бит сезне әби, бабай диеп гомер буегызда олылар. Әткәй, әнкәй диеп әйтер кешең булу нинди бәхет бит ул дөньяда. Шатлыкларың булса уртак була, кайгыларың булса югала. Уйламагыз әле картаябыз дип, шат, көләч булыгыз, сүнмәгез, сүрелмәгез. Кадер-хөрмәт күреп үтсен гомерләрегез, урыннарыгыз булсын гел түрдә. Кытлы булсын әти-әни туган көннәрегез. Озак яшәгез, булыгыз бәхетле. Яныбызда сез булганда гына табып була олы бәхетне. Сезгә рәхмәт сүзен кадерлеләребез белдерәбез туган көннегездә. Үстердегез сез безне кеше итеп. Олы рәхмәт барсы өчендә. Хөрмәтле Сәгадәт Рызвановна һәм Фәрит Юсупович, матур туган көннәрегез котлы булсын. Бала-оныкларыгызның бар теләкләренә дә ихластан кушылабыз һәм алар сайлаган җырны сезгә бүләккә юллыйбыз. Çaklarda küngeleğe şatılık dolsun bәхеттеріне yakınlardan çın dostlarını terek olsun sima avır çaklarda. Yaktı ayaz bulsun Turmuşun güde Koyaşın nuru nasibe Diksina büge Sağışlarını unut Yılmayıp yaşa Yıldızlarda
шаттылық толсын бәхеттерлі якынлардан, чын достарың тірек болсын сиңа авыр чакыларда. Күңеліңе шаттылық толсын бәхеттерлі якынлардан, чын достарың тірек болсын сиңа авыр чакыларда. Sınalgan yüreğin dipsin güçlürek, durmuş yollarında bir güç girek. Yürekteki cırını cirge taratıp, cırlıyım senin için seni yaratıp. Günelüğe şahtılık dolsun bәхеттерлі yakınlardan, cın dostlarını tірek olsun сиңа авыр чакыларда. Күңеліңе шаттылық толсын бәхеттерлі yakınlardan, cın dostlarını tірek olsun сиңа авыр чакыларда. Бүгін түрлі бүләкілер, жаны көңілден шыққан матур тіләкілер. Шаттылық тапайды да бұл ikimiz бірге, айырмасын yazmış bizine ömürge. Күңіліңе шаттылық толсын бәхеттерлі yakınlardan, cın dostlarını tірek olsun сиңа авыр чакыларда. Күңеліңе шаттылық толсын бәхеттерлі yakınlardan, cın dostlarını tірek olsun сиңа авыр чакыларда. Күңеліңе шаттылық толсын бәхеттерлі yakınlardan, cın dostlarını tірek olsun сиңа авыр чакыларда. Күңеліңе шаттылық толсын бәхеттерлі якынлардан, cın dostlarını tірек болсын сиңа авыр чакыларда.